Келесі дәрісіміз әйтішулер турында булыр. Достым, Гүлфия апа сине халкыбызның тел байлыгы белән таныштыра. Тапкыр, зихенле, үткен фикерле булырга өйрәтә. Бүген тагын бер кызык халык балалар иҗаты белән таныштырам. Бу әйтешүләр. Син аны дусларың, апа-абыйларың, эне-сеңелләрең, гаиләдәге якын кешеләрең белән уйный аласың. Хикмәт шунда ки, хикмәт ягъни асылы, мәгънәсе, тапкыр җавап табу, төрле хәлләрдән чыгу юлын эзләү, югалып калмау. Ә инде бердә булмаганда кечкенә балалар утырып елыйлар. Елау да үз урынына кирәк. Чөнки ул үзенчә балалар өчен, яшәү өчен көрәш чарасы. Әйдә, дустым, уенны башлыйк. Уенда сорау бирелә һәм җавап әйтелә. Зәйнәп, кая барасың? Әбиләргә барамын. Әбиең сиңа ни бирә? Матур курчаклар бирә. Аны кая куясың? Тал төбенә куямын. Пычранса нишләрсең? Зәйгә төшеп юармын. Агып китсә нишләрсең? Кибентән белән тотармын. Ә ул сынса нишләрсең? Тимерчегә барырмын. Әпипә кая бара микән? Әйдә, икенче әйтешне тыңлыйк. Әпипә, кая барасың? Әбиләргә барамын. Анда нигә барасың? Майлы күмәч ашарга. Аны каян аласың? Су мичтән аламын. Кулың пешсә нишләрсең? Сакын суга тыгармын. Булышмаса нишләрсең? Бакырып елармын. Бу нәрсә? Аю. Аю, кая барасың? Умартага барамын. Анда сиңа ни кирәк? Көрәс татлы бал кирәк. Корт чакса нишләрсең? Төпиемне ялармын. Булышмаса нишләрсең? Акырып-бакырып чабармын. Бу нәрсә? Нәни тычкан баласы. Эй, нәни тычканым, нигә пыстың почмакка? Пыстым синнән качарга. Нигә миннән качасың? Тотарсың дип куркамын. Эй, кызык нәни тычканым, ә мин синнән куркамын. Хәзер песи кая бара микән? Песи, пескәй, кая барасың? Мяу. Әбиләргә мяу барамын. Анда сиңа ни тия? Мяу-мяу, ике колак, мяу, май тия. Аны кая куярсың? Мяу-мяу, мич астына мяу-мяу куярмын. Пычранса нишләрсең? Суга төшеп юармын. Я, дустым, уенның асылына төшендеңме? Сорау арты сорау әйтәсең һәм җавап таба барасың. Тагын бер уен сиңа. Монда май бар иде. Ул кайда? Тычкан ашаган. Тычкан кайда? Мич ашаган. Мич кайда? Мәше салам астында. Салам кайда? Сыер ашаган. Сыер кайда? Сыер кайда микән? Син дәвам ит, дустым. Әйтеп кара. Мин сау булашам. Сеңлем белән уйнап килим әле. Кызык сорауларым җыелды. Җавап табар микән? Күрешербез.
Сәлем, дустым. Сине тагын бер кызык шөгыльгә өйрәтим әле. Уйнаганда, мәсәлән, качышлы уйнаганда, кемнедер айырып алу кыенлаша. Бу вакытта сиңа санамышлар ярдәмгә килер. Мин сиңа бүген санамышлар өйрәтәм. Җитез генә кабатла һәм үзең санап кара. Беренче санамыш. Әлши, бәлши, әни күлмәк үлши, шәүкә шыпшык, син кат бушык. Икенче санамыш. 1, 2, 3, сиңа көч. Син моннан күч. 1, 2, 3, әнә теге якка күч. Өченчесе. Җепсез орчык, шәүкә шыпшык, кара балчык, син кал бушык. Тагы бер санамыш. Кемнедер сайламыш. Яли, бу юлы кемгә чыга? Син дә җитрәк санап кара. Кайында карга, имәндә шыпшык, җирдә йылан, һавада кыш. Бар, син уч. Инде дусларың күп булса, менә бу санамышны тәкъдим итәм сиңа. Айда, минем белән кабатла. Гыр, гыр, гөлдергү, гырләр күгәршендер бу. Карык, карык, каргалар, шыгырдаган арбалар. Турык, турык, турналар, тау башында юргалар. Шүт, шүт, сандугач, тәрәзәдә карлыгач. Шырык, шырык, шыпшык, тәрәзәдән ышыпшык. Санарга өйрәндең, хәзер инде уенда да тәртип урнашыр. Һәр кем саналыр. Уңышлар, дустым. Иң остасы бул. Санамыш бел. Кадерле дустым, уранда кармы, буранмы, салкынмы, җилме? Күңелеңдә һәр вакыт якты уйлар, изге теләкләр булсын. Мин сине бүген изге теләк теләргә өйрәтәм. Син хәерле иртә, хәерле көн, хәерле кич, хәерле төн дип әйтә беләсең. Булар да изге теләкләр. Хәерле юл дип юлга озатасыңдыр. Бу да изге теләк. Ә хәзер бәйрәмдә, туган көн белән кутлаганда, яки ниндидер куанычлы вакыйга булганда әйтә торган теләкләрне дә карап китәбез. Ә син минем белән кабатлап бар. Күктән тылсым төсле аппак кар ява. Урамнарны яктыртып утлар балкый. Мондый вакытта әкияттә кебек хис итәсең үзеңне. Менә ниндидер мөгъҗиза булар төсле. Тылсым төсле ак кар ява дидемме? Ә синең кар бөртекләренең утта ничек җемелдәгәнен күргәнең бармы? Җем киләләр алар. Әйтерсең, аларга
тылсым яшеренгән, әйтерсең лә әкияттәге кебек. Таяк белән җилпеп җибәрәсең дә, тылсым килеп чыга. Ә беләсеңме, тылсым да, мөгъҗиза да алар әкияттә яши, алар күңел паклыгы, күңел матурлыгы кебек. Менә син ул мөгъҗиза. Син бердән бер һәм кабатланмас. Синең уйларың матур, изге. Ә хәзер изге күңелебездән теләкләр телик. Саулык. Мин сиңа саулык телим. Мин сиңа сәламәтлек телим, дия алабыз. Яки мин сиңа саулык, сәламәтлек телим дияргә була. Шулай ук исәнлек, саулык дип әйтергә дә мөмкин. Булай итеп, син кешегә кайгыртуыңны, игътибарыңны, мәрхәмәтле икәнеңне күрсәтерсең. Мин сиңа шатлык телим. Яки мин сиңа шатлык, куанычлар телим. Яисә мин сиңа шатлык, сөенечләр телим дияргә була. Шатлык, куаныч, сөенеч бу охшаш мәгънәле сүзләр. Хәзер әйдәле, иминлек телик. Иминлек бу тынычлык, тыныч тормыш, күңел тынычлыгы да, саулык та. Исән имин йөр дип әйткәнне ишеткәнең бардыр. Ерак юлларда йөрүчеләргә дә, юлга чыгып китүчегә дә әйтәләр. Әйбәт кенә йөр, барысы да яхшы булсын мәгънәсендә. Муллык. Синең бәлки мул табын дип ишеткәнең бардыр. Мул табын, ягъни өстәлдә төрледән төрле ризык, күп сый бар. Мул уңыш дип беләсеңдер. Мул, ягъни күп итеп җыелган, яки бакчадан мул уңыш алынган, бәрәңге, суган, кишер, чөгендер уңган. Һәм тормыш муллыгы бу җитеш тормыш. Җитеш, ягъни яшәү өчен барлык шартлар һәм мөмкинлекләр бар дигән сүз. Һәммәбезгә дә муллык телим. Байлык та телик, дустым. Байлык ул шулай ук җитеш, мул тормыш. Байлык әле ул күңел матурлыгы, күңел халәте дә. Күңеле бай кеше изге теләк тели белә, изге эшләр белә. Ул белемле, гыйлемле була. Ул дөньяда матурлыкны күрә белә. Күңел байлыгы телим сиңа. Алга таба бәхет телик. Бәхет ул бөтенлек. Ул саулык та, ул шатлык та, ул муллык та, ул иминлек. Мин сиңа бәхет, шатлык, куаныч, саулык, иминлек телим. Ә хәзер тәмле тел дәресебезне тәмамлап, мин синең белән саубуллашам. Телең тәмле булса, тормышың ямьле булыр. Бәхетле бул, дустым.
Хәерле көн, минем дусларым. Тирә-ягыбызда, табигатыбызда кыш хөкем сөрә. Юллар ак келәм, утларда ак кар бөртекләре ялтырый. Ә мин сезне жылы студияда сәламлим. Кыш карлы булырмы, салкын булырмы, иң мөһиме имин килсен. Ә без синең белән бүген кышкы кичләр турында сөйләшербез. Хәзер урамда бик тиз караңгылана, озак уйнап та булмый. Караңгы төшә. Шушы кышкы кичләрне син ничек үткәрәсең? Нинди шөгыльләрең бар синең? Нәрсә эшлисең? Ничек дисең? Китап укыйсың. Рәсем ясыйсың. Курчак белән уйныйсың. Конструктор җыясың. Кызык. Әйдәле, бүгенге дәрестә кышкы кичләрне күңелле шөгыльләр белән бизик. Кемдер бәйлидер. Менә йомгак. Менә җеп. Әнә песи йөри уйнап. Менә булар энәләр. Остагына бәйлиләр. Шигү дә шигә беләм. Үзем рәсем төшерәм. Кулымда шигүләр. Менә киерге, җеп, энә. Тукымада җитез генә эзләр ясап йөгерә. Матур бизәкләр төшерү өчен аларны башта ясарга кирәк. Синең Нәҗип исемле малай турында ишеткәнең бармы? Нәҗип шулай матур рәсемнәр төшереп бирә торган булган апаларына. Ә мин кечкенә вакытта әниемнең рәсем дәфтәреннән карап төшерә идем. Үзем уйлап ясаганымда истә. Бу бик кызыклы шөгыль. Димәк, сиңа киерге, энә, җепләр, тукыма һәм рәсемнәр кирәк булыр. Конструктор җыярга яратасыңмы? Мин дә. Менә бу жирафны кая куйым икән? Кич утыру. Гаилә белән рәхәтләнеп сөйләшеп утыру, бергәләп көлешү, борчылган, шатланган вакытларны сөйләшү, бәлки туган-тумачалар кушылыр әле. Кич утыру халкыбызга хас күркәм гадәт. Ул әле иптәш кызыңа, дустыңа, аулак өйгә кунакка баруда. Моңлы кич. Кичләрен төрле уен коралларында уйнап, җыр көйләүче моңлы гаиләләр дә бар. Алар кебек әле син дә кулыңа курай алырсың, гармун сузарсың, гитарада уйнарсың, моңлы җырлар җырларсың. Шөгыльләр бихисап күп, ә күңелгә якыны безгә ял, ләззәт бирә, хыял максатка якынайта. Достым, синең әле үзеңнең дә бик кызыклы шөгыльләрең күптер. Кышкы кичләрең рәхәт һәм файдалы үтсен.